Казан сөйлей. 15 сағат 10 минут. Татарстан радио сөзінің шимбе тапшыларын давам еттірі. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга сугыш чоры балалары кичергән газаплы тормыш һәм аларның эчке кичерешләре турында Дания Гайнетдинова иҗат иткән Тальян моңы яки Сукашы малайлар дигән хикәя тәкъдим итәбез. Аны Татарстанның һәм Россиянең халык артисты Әсәр Шакир укый. Алар басы башына чыгып киткәндә, төн пәрдәсе җир өстенә төшеп өлгергән иде инде. Атлар да ялга тукталасын сизенгәндәй пышкырып куйды. Бүгенгә җитәр диде Мингәрәй, маңгай тирләрен җиңе белән сыпырып. Атлар кызганыч, кичкә басып торалар бичаракайлар. Тирә-юнь тып-тын иде. Төн пәрдәсен ертып еракта бер ачыраланган аваз яңгырап алды. Ай! Бигрәк үзәгезгеч тавыш дип әйтеп куйды Нургаян. Әллә бер хәл булды микән? Төш күреп, саташып кычкыргандыр дип сүзгә кушылды Гали. Кешеләр дә төш аралаш саташып алгалы ич. Кышкыртларда да андый халат була торгандыр ич. Дөнья ич бу. Шулай гапләшә малайлар атларын туарып, тышаулап, сирәмлеккә җибәрделәр. Туйганчы сыйланыгыз бакбайлар. Сезгә үлән җитәрлек. Иртән кабат эшкә тотынасыбыз бар. Бөтен ышаныч сездә дип атларга рәхмәтен белдергәндәй, куәтләп җибәрде Мингәрәй. Сукашы малайлар арасында иң өлкәне дә Мингәрәй иде. Көзгә 15-ен тутырга җыена. Шуңа күрәдер эшнең рәтен, сүзнең кадерен белүчедә улдыр мөгаен. Аның һәр әйткәне яшьтәшләре өчен закон. Күктә берәм-берәм йолдызлар кабынды. Ай калыкты. Үлән арасыннан андасында чикерткәләр тавышы ишетелеп ала. Мөгаен, аларда йокалдымнан бер-берсенә аваз салып алалардыр. Тире җаннар ич. Үзләренчә аралашулардыр күрәсең. Малайлар тирә-юньнән чыбык-чабык җыеп китерде. Шулардан Мингәрәй учак ясап ут тергезде. Учак, якты ян, бүре фәлән килмәсен, синең янда 7 җан, исән имин сакласын дип такмаклап та куйды ул. Әллә үзең чыгардың бу такмакны дип сүз катты малайларның берсе. Нәрсәсе бар инде аның? Минем әби яндыйга бик маһир. Аның һәр сүзе такмаклап әйтелә. Миңа да әбидән күчкәндер дигән булды Мингәрәй. Беләсез килсә, Гитлер капут булгач, безнең әтиләр сугыштан кайтыр да, кырышларын үзләре башкар. Әйеме дип сүзгә кушылды Сукашы малайларның иң кичесе Зариф. Минем әти дә, әтинең икенесе дә сугышка киткәнче үк игенчеләр булганнар. Яни әйтә, дәвабыйларың белән әтиең көнне төнгә ялгап эшлиләр иде ди. Biz de şulay iş. Әйеме малайлар? Дөрес әйтәсең Зариф дип, аркасыннан кагып куйды Мингәрәй. Әтиләрнең җиңеп кайтачагына шигебез юк дип сүзгә кушылды тын гына утыручы Мирхәйдәр. Минем дә бөтен ил туганнарым сугышта. Әтием дә. Аларның исән-сау җиңеп кайтасына иманым камил минем. Эх, сугыш кына тизрәк бетсен иде. Әтиләр кайткач, безгә эш табылыр микән малайлар дип сүзгә кушылды Гали учакка чыбык-чабык өстәп. Әтиләр кайтсамы? Әтиләр кайтса, әниләр дә еламас иде. Әйеме дип өстәп куйды Зариф. Ярый малайлар. Әйдә, хыялларны читкәрәк куеп, шерем итеп алыйк дип, әлеге сөйләшүгә Мингәрәй нокта куйды. Барсы да бик арган иде инде.
Малайларның сүзгә кушылмаганнары шундук күзләрен йомып, ширемгә китте. Мингәрәй генә учак утының сүнүеннән шүрләп булса кирәк, якын тирәдән кыры сары ботак сынак җыштыргалап учакка өстәде. Учак чиртләп, кабынып ялкынланып алды. Әти, тизрәк кайта күр инде. Сине Талияның да көтә. Мин дә шактый җитезләнә барам. Әнкәем сүз сайын әтиең кебек моңлы итеп уйныйсың дип, мактый үземне дип, үз алдына сөйләнеп алды ул. Гармунчы булсаң, кызларның барысы да синеке булыр улым. Ирән дия торган иде әти дип, бәхетле көннәрен учак ялкынына сөйләде Мингәрәй. Әтисенең әлеге гармун белән булган тарихны, иң беренче Теләче базарында танышкан вакытны сөйләгәне әле дә хәтерендә Мингәрәйнең. Заманда күрше-тирә авыл районнарны гына түгел, шәһәрләрендә алып сатарларын үзенә җатырган Теләче базарына барган сайын гармун уйнап утыручы картны чирата ул. Әлеге карт белән исәнлек саулык сорашкач, аның каршысына утыра да бабайның гармун уйнап җырлавына хайран булып тыңлый торган була. Талиян телләрендә бабайның бармаклары биек кенә тора. Әмма ничекләр сыйгандыр шул кичкенә генә гармун эченә. Агылып магыла инде билләһи дип сөйләп китә иде әти. Шулай бер вакыт әтием әлеге бабайдан: "Абзый, бигрәкләр дә моңлы итеп уйныйсың инде. Җырларыңда елата торган. Син әллә артистмы?" Нәмә дип кенә әйтим икәнсең син, әнкәш? Нәмә дип торма инде. Әйт инде, ничек бар шулай әйт. Миннән тормыш үзе артист ясады. Җәфасын да, газабын да күрсәтте. Күңелле бәхетле чаклар да булмады түгел. Тик алары күз ачып имган арада юк та булдылар дип сөйләп киткән әлеге бабай. Гражданнар сугышында әти ятып калган. Мин дә татыдым сугыш газабын. Японнар белән Хәсән күл янында сугышырга туры килде. Тик мин әйләнеп кайтканда, әни дә, башка туганнар да якты дөньядан киткәннәр иде инде. Менә шулай япа-ялгыз калдым минем кәш. Бүген дә шушы гармуным белән икәүдән икәү. Әти аның сөйләгәннәрен тыңлап тора да: "Әйдә безгә. Үзебездә яшәрсең. Минем дә тием яу кырында ятып калды. Үз әтием кебек кадерле кеше булырсың" ди. Бабай бер мәл өнсез кала. Гармунын кыша да изгәләнеп елап ук җибәрә. Әти аның җилкәләреннән кычып, аңа кушылып, үзе дә сулкылдап елый. Күпме шулай утырганнардыр, ансы билгесез. Ләкин атна 10 көн дигәндә әти әлеге бабайны өйгә алып кайтты. Ул вакытта мин сабый гына идем әле. Әтинең дә яшь чагы. Бабай бездә 2 елга якын яшәп, мәңгелек йортка күченде. Үләр алдыннан Талиянын әтиемә васият итеп калдырды. Бабайга әлеге гармун сугышчы дустыннан калган булган. Менә шундый хатирәләр. Буыннан буынга күчкән Талиян хәзер минемдә аерылгысыз дустыма әйләнеп бара. Сабан туйларында әтием гармуны белән шактый кешеләрне бийтте, җырлатты, моңландырды. Өлкән яшьтәгеләр күзләр генә тия күрмәсен берүк, кулларыннан куан дия торганнар иде. Hayır, шул чактагы күңелле вакытлар. Шуңа күрәдер дә әтием гармуны белән мине дә сихерләде бугай. Бәлки мине оста гармунчы итеп күрәсе килгәндер. Мин аның өметен аклармын. Ләкин әле бүген гармун икенче пландарак тора. Беренче урында әниләренең өметен аклап, сука башын тасы бар. Әтиләренең үзләрен алмаштыручы малайлар бит без. Мингәрәй хатирәләренә уралып, тагын күпме утырган булыр иде, белмим. Күктән, тау өстеннән ирнеп кенә яктылып күтәрелеп килә. Малайларда күзләрен уа-уа ширем итүдән уяндылар. Йокылы уяулы Зариф Мингәрәйнең әле дә учак янында утыруын күреп сорап куйды. Әллә ширемдә итмәдең инде?
Камашында отырасың. Суқа башын ничек тутырсың икән? Минем өчен борчылма, Зариф. Мин бит монда иң өлкәне. Әти урына калган егет. Андыйлар сыр бирә димени. Барсы да уянып беткәч, атларны елгага су ичәргә алып төштеләр. Үзләре дә иртәнге нурлар белән өртелгән суда битләрен юып, йокыларын куды. Һәммәсенең авызында бер сүз. Эх, тизрәк, сугышларына бетсен иде дә, әтиләрбез исән сау әйләнеп кайтсын иде. Сугыш бетеп, әтиләр кайткач та аларга булышыр идек дип хыялландылар алар. Кичкенә Зариф та, нәрсә җитми инде бу Гитлерга дип, ичке әрнүен чыгарды. Кояш күк гөмбәзеннән шактый үрмәләгән иде инде. Табигать уянып килә. Үләнчекләрнең кояш нурлары үбеп алды. Шикерткәләр берсен-берсе уздырып көй сузды. Әйтерсең лә тулы бер оркестр. Дөньяга яңа көн туды. 13-14 яшьлек малайлар җилкәсенә төшкән тормыш чиге яңа туган көн саен үз мәшәкатьләрен ия торды. Ярыла, әтиләре исән сау кайталса. Әле шөкер, сирәк кенә булса да яу кырыннан исәнлекне белдерүче өчпочмаклы хатлары килеп тора. Менә 3нче ел инде әниләренең уң кулы, ярдәмчеләр булып шушы малайлар калды. Бер көнне Мингәрәй әтисенең тәлиян гармунын әсеннән сорап, үзе белән басуга алып барды. Малайларга куәт, көч истәгәндәй, Мингәрәй суканы җиргә батырганчы, әтисеннән өйрәнгән озын көйне сузып җибәрде. Моңлы гармун тавышына атлар да тын калды. Ки туктагач, Зариф ичке бер изгәләнү белән: Мингәрәй, тагын уйна. Мин дә әтиемне бик сагындым. Ул да матур итеп җырларга ярата иде дип елап ук җибәрде. Мингәрәй бераз тын алгач, арада иң өлкәне буларак: Яшьтиләр, сукага керешик. Караңгы төшкәч, төн безнеке булыр дип, эшкә тотынырга кирәклеген искәртте. Малайлар алны-ялны белмичә җир сукалады. Шулай төн уртасына кадәр диярлек барсы да тырыша-тырмаша эшләделәр. Бүгенгә эш бетте. Күктә кабат төн хуҗа булып алды. Малайлар җиңел сулап, күктәге йолдызларга күз салды. Аннан атларын туарып, кабат җәйләүгә, сусыл үлән белән сыйланырга җибәрделәр. Гадәттәгечә учак тергезелде. Учак янындагы түңмәккә утырып, Мингәрәй әтисенең төсен саклаган тәлиян гармунын кулына алып, әкрен генә уйнап җибәрде. Хәзер инде уйнап җырласаң да ярый дигәндәй, иштән генә гармун моңына кушылып, җырда сузды. Кердем кар урманнарга, бер кычкырып җырларга. Кердем кар урманнарга, бер кычкырып җырларга. Бәгърем бергә булсак сүз бир, ни күрсәк тә чыдарга. Бәгърем бергә булсак сүз бир, ни күрсәк тә чыдарга. Көй уйналып беткәч, Гәрәй сүз алды. Син бит кыйып куйган артист икәнсең, Мингәрәй. Кара синен. Уйнау гына түгел, матур итеп җырлыйсың да икән ич. Сиңа сука сабы тотып йөрү
келішіп бітмей яшти. Я, ортырмайны кәрәй. Біз барбыз доста. Син дә әллә нинди матур әйберләр ясап куясың иш. Шын ұсталар көнләшерлек. Зариф, қияр қимас қына. Мин кәрәй. Әйдә тағын, бірні сыздыр әлі. Гитлерның үзін иғарлық етіп. Ярый, әйдә, сенің шабылсын деп, талиян тілләрінен бармақларын жығыртып ұзды мин кәрәй. Әйдә, егітләр, сіз дә миңа қушылығыз. Булғаш, болсын инде деп, әтиләре сығышқа кеткенде жырлап урамайланған жырны сузып жіберді. Qaysı yoqqa ışasın deyip qırpazından sıradım. Ul qışqırıp cevap berdi, min oturıp yıladım. Ul qışqırıp cevap berdi, min oturıp yıladım. Bu jыр bütün bası oylap yigirdi. Туғайларға таралды, йылдызларға таба атылды. Атлар да құлақларын тұрғызып, жер яңғыраған яққа бұрылып басты. Көктәге айда мың ағылғанны тыңғына күзәтәйді сыман. Су қашы малайлар бір мәліні ұтырған жерлерінен тұрып басты. Инге-ин тұтынышып, ұшақ янында әйленіп жырлай берділер. Урам әйленелер міне? Solqın şişme buylarında atlar şirsen idi. Tuğan üsken jirlerinde ömür kişirsen idi. Tuğan üsken jirlerinde ömür kişirsen idi. Bu үсмір малайларының жырмыңнары әйтерсің нәтилерінің соғыштан жеңіп қайтуларын қаршылау марш еді. Тін пәрдәсін ертіп малайларының таушы гармы мұңларына қосылып, көкләріне еңләді. Арғанларына ұныттырды. Күтмәгәндә ат кішнәп қойды. Малайлар сағайып қалды. Жетәрсізге малайлар диясыман еді сизгір ат. Иманыңызға келігіз. Әлі соғыш тамамланмаған. Әтиләргіз яудан қайтмаған кебегрәк кисәту булды бугай. Бу кешнәү. Малайлар бір мәл җиттиләнеп, олыгайып киттеләр сыман. Бу халәт тагын күпме дәвам иткән булыр иде икән, белмим. Аларны офыктан күтәрелеп килгән кояш тормышның чын барлыгына кайтарды. Гармонын жирге қойды да мингәрәй. Күн қызуына шақты соқалысы жерні тамамларға кереклерін ескертті. Атларын соқаға жеткенше су шертіп алдылар. Зариф, йылы-йылы қызарып біткен көзлерін ертеңгі құяш нурлары түскен су белән юып алды. Сүз сайын, әтием, исән сау қайтсын еді деп сөйләнә. Үлкенрәк малайлар артынан иярды ул. Йокысыз үткән төннең кадерле мизгелләре үсмер малайларны чыннан да олыгайтып җибәрде. Һәр кайсы үз эшен белеп сулкага ябышты. Бу төн әйтерсең лә җиңү көне иде. Алар нәкъ менә бүген соңгы кичәлекләрен чыгып, эшләрен төгәлләп, зурларча күтәренке күңел белән иләренә таралша. Дөньяда нинди генә авырлыклар булса да, бергәләшеп күтәрешергә, ярдәмләшеп яшәргә вәгъдә бирштеләр алар. Бу сугыш бетәргә елдан артык калган көннәр иде. Алда егетләрнең тиресен төрле язмыш көтеп тора. Алары турында соңарак.
күңелне тальян моңы билеп алган. Моң барсында вакытлыча гына булса да оныттыра иде. Мингәрәй кулындагы гармунын читкәрәк алып куйды да, тәрәзә аша урамга күз салды. Майның берсе иде. Инде яз килүе сизелеп тора. Ул нәрсәндер исенә төшерергә азапланып, үткәннәрне яңартмакчы булып, хәтер экраны аша ялан тәпиле чагына кайтты. Күз алдыннан 14-15 яшьлек үсмер чагы йөреп узды. Көнне төнгә ялгап, 7 яшьтәше белән җир сукалган чаклар исенә төште. 7 яшьти, 7 язмыш. Инде күпме еллар узып, бу кадәр үк уйланганы юк иде сыман. Бүген әллә нәрсә булды үзенә. Дөрес, эштән арган вакытларында тальянны алып моңланып утырганда, барсында берәм-берәм хәтердән уздыра иде анысы. Ә бүген башкачарак. Нигәдер күңеле тулып, бик үк рәхәт вакыты булмаса да, шул сука башы тоткан аш хәерче чакны кире кайтарасы килеп китте. Тәрәзә аша ерак чиксезлеккә күзен төбәп, күпме шулай хыялланып торган булыр иде икән, аның уйларын бүлеп, хатыны Әсмәбикә шәйләп алабыз дип аш бүлмәсенә дәште. Тыптын сүз катмый гына гомер иткән хатыны белән шәйләп алдылар. Чынаяк тәлинкә юган арада Әсмәбикә капылт кына сорап куйды. Әллә дим, Мингәрәй, армыйсыңдыр ич? Мингәрәй дәшмәде. Хатыны якынрак килде дә, терсәгенә кагылып, әллә ишетмәдең инде, картым, армыйсыңдыр ич? Җаным сыза. Ни дип әйтергә дә белмим. Бер ни сорама берүк дип, кабат тәрәзә янына килеп басты Мингәрәй. Бер никадәр вакыт үткәч, Әсмәбикәсенә әйтеп куйды. Хатын, мин авылга кайтып килергә булдым әле. Әнинең каберен караштырып, дуга кылып килермен. Әсмәбикә ни дип җавапларга да белмәде. Шулай да Мингәрәйнең уен хуплады ул. Инде күпме еллар үтеп, туган үскән туфрагына аяк басканы юк иде ич. Дөрес, әнисе соңгы юлга затканда кайтты ансы. Аңа да бер кеше гомере вакыт үткән ич инде. Балалар үсеп башлы күзле булды. Һәрберсенең тормышы җайланган, киләнгән. Үземне дә эш көтеп тормый дип уйлады ул. Икенче көнне Мингәрәй тимер юл вокзалына төшеп, билет алып менде. Кичтән тальянын җәймәгә төреп, юл сумкасына җайлап салды. Иртәгә таңнан торып юлга кузгаласы. Таң атканчы йокы кермәде аның күзенә. Төне буе төрле уйларга чумып чыкты ул. Иртән иртүк Әсмәбикәсе белән чәй эчеп алдылар. Хатыны кичтән үк юлга дип ризыклар хәстәрләп куйган иде. Бисмиллаһын укып, тиенчеген ипләп кенә гармун кырына куеп, юл сумкасына урнаштырды Әсмәбикә. Хәерле юллар булсын берүк. Исән мин әйләнеп кайта күрү Мингәрәй. Мин вокзалга ук төшеп йөрмәм инде. Йөгең авыр түгел. Үпкәләмәссең дип, йорт башыннан озатып калды. Свердлаудан кузгалып киткән поезд Казанга иртә таңнан килеп төште. Вокзалдагы буш скамеяларның берсенә утырып, Мингәрәй хатынның юлга дип тинәгән тиенчеген чыгарып, тамак ялгап алды. Бу һичи хатыннан бер стакан чәй алып içте. Тамак тук, эс бетен дип сөйләнеп алды ул үз алдына. Хәзер автовокзалга төшеп, авылга кайтучы автобусга билет юнәтәсе бар. Атна уртасы булгангадыр күрәсең. Кассага чират юк диярлек. Тын күлгә бер билет алды. Автобус кузгалырга сәгатьтән артык вакыт бар иде әле. Мингәрәй шундагы киосктан күчтәнәчләр алды. Кемгәдер тукталасы булыр ич. Кырык кул белән керү килешмәс дип сөйләнде ул үз алдына. Автобус үз вакытында килеп туктады. Мингәрәй юл буе күзен тәрәзәдән алмады. Үткәнен күз алдыннан уздырып,
уйларына уйлып кайтты ул. Авылга кергәндә көтү кайткан, мал туар абзарга кереп урнашкан иде инде. Авылның кичке тынлыкка чумган мәле. Ул урам буйлап атлый бирде. Ташландык йортлар, нигездә юкка чыккан буш урыннарны күреп, йөрәге кысылды. Ара-тирә тормыш дәвам иткән хуҗалыклар да юк түгел. Алар өчен нык сөенде ул. Менә үзләренең йорт урыны. Мингәрәй шушы нигезнең кайчандыр тулы тормышлы вакытын, әтисен сугышка заткан чакларын исенә төшерде. Киндек каны тамган туфракка тезләнеп, дуга кылды. Нигез буш иде. Йорт урынын алабута чыткан ише белән баскан. Аның бөтен тәне курылып килде. Күз яшьләре бәреп чыкты. Пышылдап кына кичерә күр. Брук рәнҗимә дип, кушучы белән җирдән туфрак алды. Учлары белән шул туфракның җылысын тыйды, аннары туфракны кул яулыгына төрде. Иштән генә нидер укып, төргәкне юл сумкасына салды. Аннан уйларыннан арынырга теләп, як-ягына күз салды. Урамда беркем дә күренми. Һәммәсе үз эше белән мәшгульдер дип, Мингәрәй Зарифларга таба атлады. Капка төбенә җиткәч, сумкасыннан Талиянын чыгарды да, әкрен генә озын көй сузды. Birazdan Талиян моңына үзе дә кушылды. Күпме шулай утырыр иде икән, капка киләсенең әкрен генә күтәрелүен ишетеп тын калды. Ичке яктан инде шактый олыгая төшкән Зариф күренде. Ай, Мингәрәй, син түгелмесең бу дип, Мингәрәйне кычып алды Зариф. Әллә саташам микән? Каян килә икән бу моң дип, үз-үземә ышанмый гына чыктым. Гармун тавышын ишетмәгәнгә дә инде. Ай, рәхмәтләр яугыры дип, сөйләнә-сөйләнә, көтелмәгән бу очрашуга куанганын белдерде Зариф. Яшти, әйдә, өйгә керик. Нигә монда торабыз әле дип, Мингәрәйне өйгәндәште. Пычмак яктан Зарифның хатыны күренде. Чын татар хатыннарынча, бераз уңайсызланабрак ул кунак белән күреште. Хәл-әхвәл белеште. Аннан пычмак якка чыгып, самавырын җырлатып җибәрде. Самавыр табынга менеп кунаклагач, Зариф Мингәрәйне хатыны Хәлимә белән таныштырды. Менә, икәүдән икәү шушы нигездә яшәп ятабыз яшти. Балалар төрлесе төрле якка таралышты. Хәзер авылда калмый яшьләр. Укуын бетерүгә таю ягын карый. Заманы шул инде дип күрсенеп куйды. Мингәрәй белән Зариф төне буе үткәннәрне искә төшереп, күңел бушатып, бүгенге тормышлары турында гәп сатып чыктылар. Бергә сука тартып, әтиләрен алыштырып, әлилләренә терәк булган 7 яшьтинең 6-сы әтиләрен сугыштан көтеп ала алмады. Араларында иң кичесе Зарифның әтисе сугыш бетер алдыннан бер аягын калдырып исән кайтты. Галинең әтисе турында военкомнан килгән язу, геройларча һәлак булды дигән хәбәр 7 яшьтәшнең беренче югалтуы булды. 7 яшьти ул чакта җиргә ятып елады. Мирхәйдәрнең әтисе дә Сталинград янындагы каты бәрелештә җан биргән. Аның да хәсрәтен бергә бүлештеләр алар. Хафиз белән Хәйдәрнең дә әтиләре турында үле хәбәр килде. Аларның кайгысында бергә уртаклаштылар яшьтиләр. Ә менә Мингәрәйнең әтисе билгесез югалганнар исемлегендә. Бәлки кайтып керер дип уйланы, гомер буе көтте. Әтисе искә төшереп, Талиянын сузып җибәрер иде, ул өйрәткән көйләрне яңгыратыр иде. Кайларда гына ятып калгандыр да. Җаны әле һаман урын таба алмый адашып йөридер сыман.
Шушы уйлардан арыныр булып, Мингәрәй Зарифтан яшьтәшләре турында сорап куйды. Яшти, монда син генә барыбыз өчен дә ышанычлы кеше. Үскәндә 7 яшьли арасында син иң кичкенәсе идең. Авылда гомер иткәч, калганнарыбыз турында хәбәрдарсыңдыр мөгаен, диде ул. Бу бик авыр сорау, яшти. Безнең 7безнең дә язмышлары 7 якта инде. Галине ишеткән булгансыңдыр инде. Әтисенең геройларча һәлак булган хәбәре килгәч, ул озак та тормады, Донбасс якларына китеп барды. Шунда 1 ел эшләргә өлгерде микән, шахтада таш басып үтерде дигән хәбәре килгән иде. Аны шунда җирләгәннәр. Күп тә үтмәде, аның артыннан йөрәк белән әнисе дөнья куйды. Үзем җирләдем. Зиратка баргач, каберен күрсәтермен. Сукада бер дә сүзгә кушылмый торган Хәйдәрне хәтерлисең булыр. Алар да Хафиз яшьтәш белән Чиләбе якларына трактор заводына дип эшкә киткәннәр. Икесе дә гаилә корырга да өлгермичә яшьли дөнья куйдылар. Заводта авария булып, янып үлде дигән ачы язмышлык хәбәрләрен ишетеп, бөтен авыл зар елады. Икесенең дәнкәйләре мәрхүмнәр инде. Аларын да үземә җирләргә язды. Тагын Нургаян яшьти бар иде бит. Ул да әтисе сугыштан кайтмагач, кайгысына түзә алмыйча Себергә китеп барды. Төмәннән ерак түгел бер авылда яшәп, 50-сендә тутырмыйча якты дөньядан китеп барган. Сагынуына түзә алмыйча иштән сызып үлде диделәр. Аның әнисе дә ни ирен, ни улын күрә алмыйча җан бирде. Мәрхүмәкәй Хәдичә җиңгендә үзем узаттым. Аллага шөкер, урыны җимакта булсын. Мирхәйдәр исән сау, зур кеше булган диләр. Дөрес булса генерал ди. Аның ике улы да әтисе кебек хәрби дип ишеттем. Ул 1 ел әнисен үзе белән яшәргә дип алып киткән иде. Ялгышмасам, Калининград тирәсендә бугай. Әнисе Гайни Җамал апа сагынуына түзә алмыйча кире авылыбызга кайтты. Иләре тузган иде. Тишек тышык, карт кешегә ялгызы уңайсыз ич дип, аны үзебезгә алып кайттык. Шөкер, 6 елга якын бик тату гомер иттек. Хәзер ул да вафат инде. Аны да үз кулларым белән зурлап узаттым. Гайни Җамал апа үләр алдыннан улына хәбәр итеп тормаска кушты. Эш кешесе юлы ерак, хезмәтеннән бүлә күрмә диде. Менә әлегә синең белән мин әлегә исән сау яшьти дип авыр сулап куйды Зариф. Әйдә, син дә үзең турында сөйләп җибәр булмаса. Мин шактый сөйләдем кебек диде. Нәрсә дим инде? Без карчыгым белән 3 кыз үстердек. Хәзер икәүдән икәүгенә яшәп ятабыз. Балаларның берсе малай булса, Талианда уйнарга өйрәтим дигән идем дә. Син уйлаганча түгел шул. Бер оныгым малай үзе. Ләкин хәзергеләргә синең Талияның тансык димени. Исе дә китмәде. Хәзерге яшьләр 1000 дигән нәрсәне бар дип тә белмиләр. Моны эшләмәк кирәк. Бер Ходай үзе генә беләдер. Аллага тапшырдык, яшьти. Талиянымны васият итеп калдырырга кешем дә юк. Үзем белән китәр инде ул дип, үз тормышы турындагы сүзгә нокта куйды Мингәрәй. Алар шулай сөйләшә таң аттырды. Бу сөйләшү моннан күп еллар элек сукага чыгып, ялга туктагач, учак тергезеп 7 яшьтинең гәпдәшеп утырган чагын хәтерләтте. Тик ул чакта әтиләренең җиңеп, исән сау кайтуларына өмет бар иде. Ә бүген 7 яшьтинең дә бары ишесе генә исән. Алар да менә шулай тәмләп, хатирәләрне яңартып утырырга җай тапмый. Мингәрәй белән Зарифның да бу күрешүләре көтмәгәндә, уйламаганда тәтегән бәхет. Икенче көнне Зариф Мингәрәйне зияратка алып төште. Иң элек ул үзенең әти-әнисе кабере янына килеп дуга кылды. Менә Мингәрәй, монда минем әти-әнием ята. Алар әти сугыштан кайткач 15 елга якын бик тату яшәп дөнья куйдылар.
оныкларын күрүбәкте дә диде үзләренә. Аралары бер атна, икесе бер чардуган эчендә. Әтием шулай васыять иткән иде. Икесенең дә ташларына ай сурәте төшерелгән. Туган, вафат булган еллар язылган, бик матур итеп буялган тимер чардуган эчендә пар миләш үзе утыра. Менә монсы синең әниең Гөлҗамал апа кабере. Мин аңа да таш куйдырдым. Чардуган ясатып, зәңгәр төскә буядым. Аңа да миләш утырттым. Ачуланмасыңдыр ич, яшти. Мингәрәй ни дип тә җавап бирергә уңайсызланды. Бу эшләрне ул үзе башкарырга тиеш иде бит. Шулай килеп чыкты инде. Зарифны иңнәреннән кычты да, рәхмәт яшти дип, аннан күзләрен яшерде. Алар икәүләп, үзләре белгәнчә, Гөлҗамал апа рухына дуга кылдылар. Ә менә монсында Мирхәйдәрнең әнисе ята. Үзем җирләгәч, аны да кадерләп карап торам. Әнә, миләше яфрак ярам дип, бүрләрен тулыштырган. Рәхмәт шөкре. Яшел төсне ярата иде Мирхәйдәрнең әнисе Гайниҗамал апа. Чардуганын елда яшелгә буйым. Рухы шат булсын. Менә бу Галинең әнисе Җәмил апа кабере. Узган ел гына ташын яңартып җибәрдем. Карап тормасаң, таш та төсен җуя бит. Яшьтәшләребез арасында Гали дә, әнисе дә бу якты дөньядан иң алдан китеп бардылар. Риза бәхил булып ятсыннар иде. Брук. Нургаянның әнисе Хадиҗа апа әле дә хәтерендә. Мине кемнәр генә затыр инде соңгы юлга дип елый иде мәрхүмәкәй. Аллага шөкер. Бик матурлап, зурлап заттык үзен. Бу кабердә Хадиҗа апа ята. Күк төсен ярата иде. Чардуганын елда ачык зәңгәргә буйым. Риза бәхил була күрсен инде. Бу яшелгә буялган чардуганда Хафизның әнисе Сөмбел апа ята. Әнә тегесе, әйдә, якынрак кил әле, Мингәрәй. Менә монсы Хәйдәрнең әнисе Гәрзә апа кабере. Аңа да миләш утырттым. Аның рәте бар яшти. Әниләр рәхәт күрмичә, ачы күз яшьләре белән сугыштан ирләрен көтте. Көтеп тә кайтмадылар шул. Бала хәсрәте дә җиткәндер инде башларына, яшьли киттеләр. Менә шул күз яшьләрен мин миләш ачысы белән тиңләдем. Әгәр дә дөрес эшләмәгән булсам, гафу итсеннәр брук. Урыннары оҗмакта булсын иде. Һәрберсенең дә дип куйды Зариф. Бу бик авыр сөйләшү иде. Зиярат капкасын чыккач, ике дус инеш буена юнәлде. Бәлки, күңелендә булган авыр уйлардан арынырга, гомер юшкыннарын агым суга яртып җибәргә теләгәннәрдер. Ансы мәгълүм түгел. Һәр хәлдә су адәм баласының күңелен бушату өчен менә дигән урын. Аңа эш сереңне сөйләп була. Теләгеңне дә җиткер аласың. Су хәтере, кеше хәтере генә түгел инде ул. Шулай сүзсез генә агым суга текәлеп, шактый утырылды. Мингәрәй Зарифның кылган изгелекләрен күз алдыннан уздырды. Бер никадәр шулай утырганнан соң Зариф: Мингәрәй, син минем әтинең сугыштан исән кайтканына миңа ачы сакламыйсыңдыр ич. Мингәрәй көтелмәгән әлеге сораудан сискәнеп үк китте. Аннан Зарифка күтәрелеп карады да: Син ничек шундый сорау бирәсең, Зариф? Без барыбыз да әтиең кайткач ничек сөенгәнне белсәң иде. Син бит безнең арада иң нечкә күңелле, самими, гөнаһсыз сабый идең. Ә мин әти кайткач сезнең күзгә күренергә күпме вакытлар уңайсызланып йөрдем. Үземне гаепле кеше итеп санап, урамга чыгарга кыймый идем. Әле дә шул хис белән яшәдем. Рәхмәт. Җилкәмнән йөк төште сыман. Юләр, кеше шатлыгыннан көнләшәләрмени? Син әле дә бала булып калгансың икән, Зариф. Арабызда иң кисе булсаң да, иң мәрхәмәтлесе син икәнсең бит. Һәрберебезнең әниләр яткан каберләрне ничек карап, кадерләп торасың икән.
рахмат инде сиңа. Соң без бит ни генә булса да бер-беребезгә ярдәмләшеп яшәргә сүз куешкан идек. Мин шул вакытыга тугрылыкны гына саклыйм. Миннән башка кем карасын ди аларны? Мин бит шушы туган авызда гомер итеп ятам. Кешем барда, Ходай гомер бирсә, барсы да тәртиптә булыр диде Зариф. Идаларны Зарифның хатыны Хәлимә бәлеш пешереп каршы алды. Озакладыгыз диде ул, табын хәстәрләп. Бәлеш суынмагай дип борчылам диде. Ашап, шәйләп алгач, 2 яшьли ишек алдына чыгып, булдырга утырдылар. Мингәрәй Галиянын сыздырып җибәрде. Гармун моңына кушылып 2 яшьли җыр сузды. Аннан тырвык бастылар да малай чактагы җырлаган җырларын бер-бер артлы яңгырата тордылар. Әйтерсең лә еллар урлаган яшь чаклары кайткан. Басуда учак янында кычаклашып 7 яшьли җыр сузамыны. Күпме шулай дәвам иткән булыр иде икән бу күренеш. Мингәрәй ишек яңагына сөялеп, күз яшьләрен сөртеп торган Хәлимәне күреп, уңайсызланып калды. Җырлагыз, җырла диде Хәлимә, күзләрен алъяпкыч итәге белән сөртеп. Мондый бәхет гел килмәс. Күңелләрегез бушанып калсын. Үзегезгә дә җиңел булыр. Гармун тавышы тынды. Чыннан да 2 яшьли шулай күпме еллар үзләре белән йөрткән авыр йөкне иңнәреннән төшерделәрмени? Икесенә дә җиңел булып китте. Син миңа ачуланма инде, Зариф, диде Мингәрәй. Минем болай рәхәтләнеп ачылганым юк иде әле. Әйтерсең лә мин бу якты дөньяга тәүге тапкыр аваз салдым. Шундый рәхәт булып китте. Мең рәхмәт сиңа. Исән булмаган яшьләребез өчен дә әйтәм рәхмәтемне. Аларның да рухлары шат булсын ие. Иртәгәсе көнне Мингәрәй юлга кузгалды. Бу авыр аерылышу иде. Олы юлга кадәр озата төште Зариф. Автобус килгәнче дип, саулашу хөрмәтенә Мингәрәй әтиләрен сугышка затканда җырлаган көйне уйнап, җырлап җибәрде. Шәшәк идек илләрдә, шәшилдек шит җирләргә, тагыда шәшәк булыр идек, кайтсак туган илләргә. Тагыда шәшәк булыр идек, кайтсак туган илләргә. Бәлки бу соңгы күрешүдер. Ни генә булса да риза бәхил бул Зариф, диде Мингәрәй, күз яшьләрен яшерергә тырышып. Ни сөйлисең, Мингәрәй? Юлны беләсең. Ишек һәр чак ачык. Тагын кайта күрәме дип кенә әйтеп өлгерде. Шул арада автобус килеп җитте дә Мингәрәйне утыртып узалып та китте. Бу аларның сугыш тәмамлаганнан соң беренче һәм соңгы күрешүләр иде. Күпмедер вакыттан соң авылга Мингәрәйнең вафаты турындагы хәбәр килеп иреште. Авыр сугыш газапларын иңгә-иң куеп сулка тоткан 7 яшьлинең бүген бары 2 генә исән сау. Берсе карчыгы Хәлимә әйтмешли җир читендә, Калининград тирәсендә булса, Зариф әлеге бергәлекне туган җир белән бәйләп, тын күлдә гомер хатирәләрен саклап яшәп ята. Әлегә.
Hürmetli radyo dinləyicisi dostlar, siz Danya G'ayneddinovanың Сугыш чоры балалары язмышына багышланган Talyan моңы яки Сукашы малайлар дигән хикәясен тыңладыгыз. Аны Татарстанның һәм Россиянең халык артисты Әсһәр Шакир укыды. Эфир өчен тавыш операторы Гөлнара Хикмәтуллина, режиссер Әлфия Гыйлаҗи һәм мөхәррир Дания Г'айнеддинова әзерләде. Киләсе очрашуларга кадәр без сезнең белән сау булышабыз. Сәламәт булыгыз, дуслар.